Сәлем, Бозатлык радиосында Татарча подкастының 2-нче сезоны. Бу Татарча подкастының 2-нче сезонының соңгы чыгарылышы. Яңа сезон көз башланачак, анда яңа темалар, яңа кешеләр булыр дип көтәбез. Без бүген яшьләр белән һөнәр сайлау, мәктәп тәмамлау, университетларның кирәклеге, кирәксезлеге, нинди сәләтләрне үстерү мөһимлеге турында сөйләшергә җыенабыз. Рима кунаклар белән таныштырып китче. Барыгызга да сәлам. Бүген бездә кунакта Галия Бану Минхаҗи, Казаннан 1нче курс студенты. Һәм Лейла Минхаҗева, Актанышның сәләтле балалар гимназиясендә физика һәм математика укыта. Бездә бүген 1нче тапкыр ахыры 4 кеше подкастта, һәм аның икесе бер фамилиялы. Галия Бану, сез инде 1нче курсны тәмамлап киләсез. Имтиханнар бирәсезме? Сессия кайчан тәмамлана? Һәм гомумән нинди белгечлеккә укыйсыз? Таныштырып китегезче үзегез белән. Сәлам. Мин хәзер Казан Федераль университетының 1нче курсында укыйм. Минем укуым башкалардан әзрәк аерыла дип әйтеп була, чөнки мин параллель рәвештә 2 юнәлештә укыйм. Алар икесе дә очный һәм икесе дә укыту белән бәйле. Беренчесе ул информатика һәм инглиз телен укыту, һәм икенчесе инде ул рус теле һәм рус әдәбиятын укыту. Безнең хәзер сессия бара, экзаменнарның бетүенә бер атна калып бара. Һәм әйтергә кирәк, мин моны бик каты көтәм, чөнки инде 2 сессия параллель рәвештә барганда әзрәк авырак, мин инде моннан әзрәк ардым дип әйтеп була. Һәм менә минем бу Булай караганда 2 сессия, 2 юнәлештә булгач, инде менә бу ел уку елының ахырына минем 4 сессия булып чыгачак. Монда төрле авырлыклар барлыкка чыга, ләкин икенче яктан караганда бу кызык. Монда син бик зур тәҗрибә аласың, булай укыганда, һәм менә бу ел эчендә бу ел эчендә аңлаган әйбер, мин үземнең коммуникациямне бик каты өскә күтәрдем дип әйтеп була. Мин аннары сорамакчы идем, Галия Бану беләм икән, бу елга абитуриентлар өчен нәрсә үзгәрә? Менә без Россия битендә чыган иде, теге Болония системанан чыга. Әле ул бакалавриат, магистратура дигән систем каламы юкмы билгесез. Без кабатында 5 еллык белгечлеккә кайтырга тырышабыз ахыры. Бу елга абитуриентлардан нидер үзгәрәме, сизеләме бу университетта? Мин белгәнемчә, монда документларны бирү процессы безнең елга шикелле булачак. Барысында шулай онлайн биреп була. Син системада я инде офлайн университетка килеп документларыңны бирәсең, үзеңнең конференция, олимпиадлар буенча дипломнарыңны йөклисең, һәм шулай инде анда барлык программалар, бакалавриат, анда специалитет буенча калалар, чөнки моның бөтен исемлеге ул бит инде анда бер сентябрь-октябрьларда ясала. Шуңа күрә мин белгәнемчә бернинди дә үзгәрешләр юк. Ул Болония системаннан чыккан очракта да Россиядә 4 һәм 6 еллык уку системы калачак дип укыдым кичә, чөнки чит илдән килеп укучылар да бар һәм аларга бу систем кирәк, аңа бу ихтыяҗ бар. Ләйлә, менә сездә берәр нинди ничектер үзгәрешләр, ничек менә бара хәзерге вакытта имтиханнар, чыгарылыш, укучылар нәрсәләр эшли дигәндәй? Асылда мәктәптә эшләгәндә, минем уйлавымча, андый үзгәрешләр бик сизелмидер. Мин сезнең белән очрашуга дип әйтгәндә әзерләнгәндә, уйлыйм, чагыштырам узган еллар белән. Чыгарылыш укучылары, алар елда миңа ничектер бер төрлерәк кебек тоела. Аерылалар әлбәттә балаларда килә. Ниндидер ЕГЭларны сайлау, фәннәрне сайлау, булачак профессияны сайлау. Асылда ахры чиктә барысы да бер төрлерәк сайлый дип әйтергә кирәк инде. Югары белем йортларына килгәндә, мин инде ул информация миндә юк дип әйтсәм дөресрәк буладыр, чөнки мин бары 11нче сыйныф укучылары белән аз эшлим. Мин алар белән психолог буларак кына эшлим. Алар миңа керәләр, сөйләшәбез. Күптән таныш дип әйтгәндә, һәрбер 11нче сыйныф укучылары белән безнең шундый мөнәсәбәт. Безнең мәктәптә дә сөйләшүләр бара, әлбәттә. Система ничек булачак, ничек үзгәрешләр булачак. Һәм инде бу елга андый үзгәрешләр күзәтелми дип әйтәләр инде безнең администрациядә. Һәм инде укучылар да гадәттәгечә әле 1нче чиратта ЕГЭлары өчен бик борчылалар. Менә хәзер безнең экзаменнар бара бит инде. Без әле күбрәк экзаменнар турында сөйләшәбез өмерләрдә бу көннәрдә. Менә сез әйтәсез, бер төрлерәк сайлыйлар дип. Нәрсә сайлыйлар алар бер төрлерәк итеп? Бу нәрсәне аңлата?
һәр мәктәптә була шундый ситуация бит без үткәндә теге 9-нчы сыйныфтан ук 8-нче сыйныфтан ук инде хәзер хыяллана һәрбер укытучылар, һәрбер мәктәп балалар да шундый узан тудырырга әйбит алар ЕГЭга алдан ук әзерләнерләр. 11-нче сыйныфта гына алар уйламыйлар, сайламыйлар, алдан сайлыйлар дип өметләнәбез, шуңа әзерлибез. Һәм гадәттә 50% дип әйтик инде 11-нче класста ахыр чиктә уйлый инде кайда барырга. 10-нчы класста гомумән башка әйбер әйтә бит. 11-нче класста аның исенә төшә дип әйтик инде сайлый ул ниһаять. Һәм елда безнең шундый ситуациялар була. Елда сентябрьдә без сөйләшәбез 11ләр белән, алар сорыйлар, "Ләпа, монда кергән икән, тегендә кергән икән, мин бу фәнне яратам, ләкин мин аны бирәм", һәм шундый уйлар килә аларга. Елда без аптырыйбыз инде. Ахыр чиктә шуны сайладыңмыни, ахыр чиктә шунда керәсеңмени дип уйлыйбыз инде. Шундый сөйләшүләр. Бу 11ләр, алар нәрсә белән килә психологка? Мин гомумән безнең бу елны кызлар 6-7 кыз гына чыкты. Ялгышмасам 11-нче класста. Мин аларның һәрберсе белән диярлек сөйләшеп киттем була инде. Алар профессия буенча сөйләшергә киләләр. Аларның күбесендә интерес бар, теләк бар дип әйтик инде укытучы профессиясына. Һәм мин яшь укытучы буларак, алар беренче чиратта миңа киләләр. Хәтта без менә егетләр арасында инглиз теле укытучысы булырга теләгән егетләр бар менә бу чыгарылышта. Ул теге егетләрдә бит инде укытучы булырга теләк сирәк очрый. Вот шундый сораулар белән киләләр. Әзерлек буенча ниндидер башка укытучылар белән, әти-әниләр белән аңлашылмаучанлык килеп чыга бит инде менә бездә бик нык зур басым ясыйлар ЕГЭ нәтиҗәләренә. Ай сайын пробныйлар дип әйтик инде эшлиләр дә, һәм инде үзләренең нәтиҗәләренә әти-әниләр дә бик борчыла, укытучылар да бик борчыла, ул укучылар өчен зур басым. Әле чын ЕГЭга караганда аларның шундый айлык нәтиҗәләре ул алар өчен зур басым булып тора, һәм алар киләләр. Теге Ләпа шулай начар, мин менә шул балга гына язганмын. Без инде сөйләшәбез. Шуңа әле бу соңгы нәтиҗә түгел. Шундый выводка килгәнче сөйләшәбез инде. Минем дә аерым психологлар турында әйтеп китәсем килә. Чөнки ЕГЭга әзерләнгәндә сиңа бик каты басым ясала. Син бер яктан аңлыйсың ЕГЭнең бер имтихан икәнен генә, ләкин икенче яктан университетка кергәндә сиңа ЕГЭ кирәк һәм бу момент ничектер бик каты кайгырта. Кайгыру ул начар әйбер түгел, ләкин кайгыру белән эшли белергә кирәк һәм инде менә бу моментларда психолог кирәк. Психолог сүзе ошамаса, белмим, берәр нинди коуч. Чөнки нигә мин моны әйтәм? Минем үземнең мондый тәҗрибәм булган иде, ләкин мин моны ЕГЭ алдыннан түгел, олимпиадалар алдыннан эшләгән идем. Әйтергә кирәк, миңа менә монда бирелгән техникалар, алар олимпиадада да, ЕГЭда да бик каты булыштылар. Һәм шуңа күрә мин моны инде икенче кешеләргә дә тәкъдим итәм. Ләкин монда нәрсәне тагын әйтеп китәргә кирәк. Моны ЕГЭга да бер атна, ике атна калганда эшли башларга кирәк түгел. Моны иртәрәк башларга кирәк, анда октябрь, ноябрьларда. Чөнки психологик яктан үзеңне әзерләү, ул фәнгә әзерләнгән шикелле шундый ук әзерлек. Чөнки син фәннән әзер булсаң, ләкин психологик ягыңнан бик каты кайгырсаң, менә синең барлык әзерлегең буш була дип әйтеп була. Чөнки син башың әзер булмагач, син фәнеңне инде берничектә практикада куллана алмыйсың. Мин хәзер күз алдына китерәм, нинди басым булачак бу подкастны тыңлаган ата-ананың чыгарылыш класс укучысына. Менә Галия Бану 2 югары белем ала, бер сессиярлы 2 сессия биреп ята дип, хәзер тагын да күбрәк шәһәр дип уйлыйм мотивация. Әмма бу яктан мин шуңа игътибар итәргә телим. Галия Бануның бу үзе теләгән, үзе сайлаган максатлары, шулай бит Галия Бану. Ягъни монда бернинди дә мин күптән күзәтәм Галия Бануның үйләрен, аккаунтларын, уларның үзе кызыксынган, үзе теләгән, үзе сайлап алган юнәлешләре. Ни өчен күзәтәм? Чөнки миңа бик кызыган, без укыган чагында югары уку йортын без сайлыйдык. Урысча әйткәндә или остаточный принцип була, или нәрсә була. Менә бу һөнәр бик популяр, бик авторитетлы. Акчасыз каласың килмәсә, менә монда барасың. Син теләгән әйбер ул синең анда бала-чага теләге дип ата-аналар үзләре сине каядыр илтеп тыгалар. Тупас дип әйткәндә, һәм бу чыгарылыш укучысының бик сайлау мөмкинлеге калмый. Һәм безнең мәктәптә мәсәлән бернинди психологлар да юк иде. Бар иде шундый җитди таләпчән завуч апалар, укытучылар, ЕГЭ дип ниләр әйтмешли 9-нчы сыйныфтан ук хыялланып, баланың нинди фәннән бирәсен сайлап, шуңа әзерләнә башлавын.
хәзерге вакытта Лейла да әйтер, хәзерге чыгарылыш укучыларында менә бу югары белемне киләчәк карьераны сайлау ул аңлы рәвештә аңлап барамы? Ягъни бала үзе теләп, үзе сайлап алып барамы? Әллә һаман да шул менә шулай булса, теге кешечә була, шулай кирәк, шулай дип ата-аналар анда күбрәк роль уйныймы? Башта мин әйтеп китим, Алия тагын өстәр әлбәттә. Минем фикер йөртүемчә, инде минем күзәтүләрем буенча, менә мәктәптә мин 3нче ел эшлим. Хәзерге вакытта балалар безнең белән чагыштырганда һәм елдан-ел яңа чыгарылыш, алар аңлыйлар үзләренең кайсы өлкәдә нинди теләкләре бар һәм инде әти-әниләр күбрәк балаларны тыңлыйлар дип әйтәсем килә. Чөнки мисал өчен минем классташлар да без документларны бирергә университетка барганда әти-әниләр белән бардык. Кемдер апалар, абыйлар белән баралар. Хәзерге балалар да әлбәттә баралар әти-әниләр белән, ләкин инде үзләре сайлыйлар димсең, инде үзләре беләләр. Менә узган елда безнең шундый ситуация булды. Без мисал өчен укучыны беләбез, нинди ул яхшы тел белгече, бит менә ул татар теленнән олимпиадаларга йөргән, телләрне ярата, инглиз телен, рус телен ярата. Без менә филолог дип үзебезчә шулай бәйлибез димсең, инде шундый категорияга кертәбез. Ә ул экономист булырга тели. Һәм аның шундый железный дип әйтегән бәйбит каты аргументлары, ул анда барырга тели, ул үзе сайлаган, аның әти-әнисе каршы, аңа бөтен мәктәп әйтә, менә синең өлкә түгел. Ә ул инде үзе сайлаган икән, үзе шунда бара. Ул шул егыга әзерләнде, максатчан математика профиль бирде. Татар теле белгеченә математика профиль авыр дип әйтәсем килә, минем бик зур хезмәт куйды. Һәм инде үзе теләгән егыларны биреп, үзе теләгән уку йортында укый. Һәм хәзерге балаларда менә шундый үз фикере, үз өлкәсе, үз күзаллавы ул җитди, ул бар. Безнең белән чагыштырганда инде һәр яңа чыгарылыш белән чагыштырганда, уйлавымча. Галия Бану, укытучылардан, әти-әнидән, туганнардан ниндидер киңәшләр булдымы, яки бу сезнең үз фикерегез һәм үз сайлавыгыз булдымы? Мин сайлаганда миңа инде әлбәттә әти-әниләрнең, укытучыларның киңәшләре бик ярдәм итә дип әйтеп була, чөнки минем өчен алар тәҗрибәле кешеләр һәм алар инде барыбер күбрәк яшәгәннәр, алар күбрәк күргәннәр һәм алар синең сорауларыңа барыбер үзләренең җавапларын да бирә алалар. Әйе, син алар әйткәннән анда алдыңда эшлим дигән түгел, ләкин син барыбер төрле мәгълүматны туплыйсың һәм инде аның карарын син үзең бирәсең. Минем ситуация нинди иде? Мин 11нче сыйныфта ЕГЭга әзерләнә башлаганда, мин юрист булырга укырга керәм дип әйткән идем. Һәм анда керер өчен ЕГЭны тарих, җәмгыять белеме һәм рус теленнән бирергә кирәк иде. Әйе, башта анда әти-әниләр үзләренең фикерләрен биргәннәр иде, ләкин бу менә минем сайлавым иде һәм инде бу синең сайлавың, син аның өчен җаваплы. Шулай булып чыкты да инде, чөнки минем ЕГЭга бер ай калганда шундый кардинал үзгәреш булды. Мин шул бер ай эчендә фәннәрне үзгәрттем һәм яңа фәннәргә әзерләнеп, менә шул бер ай эчендә ЕГЭны бирдем. Әйе, менә бу минем җаваплылыгым. Мин менә шулай итеп сайладым, һәм мин менә моның өчен җаваплы булдым. Әйе, моны барлык якын кеше дә аңлый һәм монда әйтергә кирәк, алар бик каты ярдәм иттеләр, чөнки менә аларның ярдәме булмаса, мин бу менә шул ЕГЭга калган бер айны берничек тә узмасмын дип уйлыйм, чөнки менә ул шундый психологик яктан авыр вакыт иде һәм әйткәнемчә, менә якыннарның ярдәме монда бик мөһим иде. Ләкин менә яшьләргә нәрсәне әйтәсем килә, без барыбыз да үзебезнең карарларыбыз өчен җаваплы һәм менә моны аңларга кирәк. Монда син ясаган сайлауны башкаларга ташларга кирәк түгел, һәм син ясаган сайлауларың өчен син үзең җаваплы. Азатлык радиосы, Татарча подкаст 2. Болония системанан чыгу буенча, анда бит аның шундый яхшы ягы бар иде. Бакалавриатны, мәсәлән, Галия Бану әйтте бит, башта диде, юриспруденцияны сайладым диде, аннары бер ай калгач алыштырдым диде. Менә 4 ел буе бакалавриатта юристлыкка укып, яңадан соң кире уйласа, теге Болония система буенча анда магистратураны бөтенләй башка яктан сайларга була иде. Хәзер менә мәгариф министры әйтү буенча, кайбер юнәлешләрдә бөтенләй сайларга ярамый башка юнәлешне. Бакалавриатны кайда укысаң, магистратураны да шунда укырга кирәк, мәсәлән, медицинада. Башка юнәлешләрдә охшаш яки катнаш ниндигеннән сайларга була, юнәлешнеңнән сайларга була. Ягъни менә бу кисәк кенә бөтенләй үзгәртү дигән әйбер калмаячак.
укуыңны чит илдә, менә бу баллон системасындагы илдәрдә дәвам итәргә теләсәң, бу киләчәктә ничек буладыр? Хәзерге чыгарылышлар бу турыда уйлыймы икән? Мин шуны сорар идем. Менә Галия Бану кисәк кенә анда белмим, Голландиядә, Германиядә укуын дәвам итәргә теләсә, Я инженер булырга яки гидропоника технологиясы белән Нидерландта уҗым үстерергә. Минем хәзер дә андый уйлар бар. Монда нәрсәне әйтергә кирәк, гомумән син укырга кергәндә, киләчәк траекторияңда карарга тырышасың, анда укыганда, магистратурада нәрсә эшләячәксең, нәрсә белән шөгыльләнәчәксең. Һәм менә мин кергәндә нәрсәне уйлаган идем, анда соңрак берничә елдан, бәлки чит илдә укып карарга, ләкин хәзер ничек булуын кем белгән, чөнки ситуация үзгәрә. Шуңа күрә мин монда нәрсә эшлим. Минемчә, монда шулай итеп абстрагирлашырга кирәк һәм вазгыятьне бәяләргә. Монда нәрсәне күзгә китереп була. Мәсәлән, бар ди безнең бер шар, һәм менә бар без. Һәм без менә шул шарның эчендә түгел, аның тышында. Һәм без менә бу шарны шулай төрле яктан борып, аны карарга тиеш, һәм инде үзебезнең потенциаль юлларыбызны бәяләргә кирәк минемчә. Һәм мәсәлән, синең өчен анда чит илдә уку мөһим булса, анда сиңа ниндидер карар бирергә кирәк. Хәзерге вакытта аңлаганча, чит илдә белем алырга теләсәң, чит илдә аерым икенче югары белем алырга кирәк булачак. Я инде әлегә баллон системасы белән аңлаешлы булганда, тиз генә ниндидер карар кыласың да инде үзеңнең юлыңны, үзеңнең траекторияңны үзгәртәсең. Бер үк вакытта Россиядән бит көнбатышка гына түгел, башка илләргә дә баралар. Шул Төркия, Кытай, Һиндстан бар мәсәлән. Андагы белем алуга, әлеге илләрдә белем алуга ихтиҗ бармы икән бездә? Төркиядә яки Һиндстанда, Төркия буенча Галия Бану әйтә ала, аның гаиләсендә андый мисал бар. Минемчә, ихтыяҗ кала, чөнки барбер кеше университетны сайлаганда, югары белем уку йортын сайлаганда, ул аның төрле категориялар буенча карый, анда гомумән илне сайлаганда, бу илдә анда технологиялар, бу фән буенча ачышлар бармы икән, университетны сайлаганда инде аның рейтингы, төрле фән ачылышлары, бәлки менә шулайдыр. Рим әйткәнчә, минем абый Айзат Минхаҗи хәзерге вакытта Истанбулда Мимар Синан Гүзәл сәнгатьләр университетында укый. Бу университетны үзе сайлады, чөнки Төркиядә бу юнәлеш яхшы дәрәҗәдә. Азия илләренә минемчә ихтыяҗ бар, чөнки монда кеше инде бирелә торган фәннең сыйфатына карый, ләкин барыбызның да минемчә сорау кала. Баллон системасыдан чыккач, менә чит ил дипломнары белән нәрсә булачак? Мәсәлән, син Рәсәйгә шул икенче илдә алынган диплом белән кайтырга теләсәң, син ул диплом белән нәрсә эшли алачаксың? Минемчә, әлегә менә шул сорау кала. Беренчедән, икенчедән, менә синең кулыңда хәзергә аттестат я диплом булса, син аның белән хәзерге вакытта кая бара аласың? Сораулар күп, җаваплары әз, көтәсе генә каладыр минемчә. Һәм менә мин Һиндстан ягыннан тагын әйтер идем, анда Эльвира сорады, нинди фәннән, нинди юнәлештән белем алырга була. Миңа калса медицина ягыннан Һиндстанда бердән начар түгел. Аюрведа. Аюрведа ягыннан. Анысы миңа калса университетта бик яхшы укытыла. Һәм Кытайда бәлки технологиялар ягыннан. Азатлык радиосы, Татарча подкаст 2. Подкастка әзерләнгәндә 2017 елда чыккан киләчәк профессиялары дигән мәкаләгә табылган идем. Анда берничә шундый киләсе 5-6 елда кирәк булачак профессиялар турында язылган. Шуның берсе санкционщик яки санкциялар белгече, ул юриспруденция, банк, финанслар өлкәсендә эшләүче кеше. Санкцияларны үтәү, теге илнең чикләүләренә каршы килмиме, бу илнең чикләүләренә каршы килмиме, теге яисә бу гамәл, шуны тикшерүче һәм бу профессия бүгенге көндә чынлап та иң актуальләрнең берседер, әйме? Миңа калса, Россиядә санкцияларны урап үтү профессиясы барлыкка киләчәк. Бу шулай санкцияларны өйрәнү һәм аның ничек итеп урап үтү юллары бик актуаль булуыннан. Миңа калса, шундый ихтыяҗ туачак. Һәм тагын бер һөнәр урбанист, ягъни шәһәр киңлекләрен халыкка уңайлы итү, парклар, башка төрле ял итү урыннарын булдыру, җәмәгать транспортын җайлы итү һәм башкалар. Һәм
Бу профессия ягыннан да Казан, Татарстан алга киткән урыннарның берсе булды дияргә мөмкин. Моннан тыш бик кызык булып тоелды дини низакларны киләүче. Хәзер төрле халыклар, төрле диннәр вәкилләре бер-берсе белән бер җәмгыятьтә тыгыз кисешеп яшәргә туры килә һәм шул нигездә төрле конфликтлар да барлыкка килә. Шунлыктан мондый һөнәр ияләренә ихтыяҗ туачак һәм чынлап та бар дип әйтергә буладыр. Безнең менә монда сорау булган иде, нинди хәзер һөнәрләрне сайлау яхшы. Минемчә, менә хәзер беренчедән һөнәрне сайлаганда ул сиңа ошарга тиеш, икенчедән аның онлайнда алып бару мөмкинлеге. Чөнки мондый мөмкинлек булганда син дөньяның теләгән җиреннән эшли аласың, сиңа дагы теге интернет, ноутбук, смартфон гына кирәк, калганын инде менә онлайнда алып барасың. Минемчә, монда программистлар керә, аларның төрләре бик күп. Һәм хәзер программистлар күбәя бара, дизайнерлар, шулай ук минемчә, журналистларны да онлайнда эшләүчеләр дип кертеп була. Һәм бәлки онлайнда эшләүче укытучылар, алар монда үзләре өчен җайлы система төзәсәләр, алар өчен инде менә бу онлайн чыннан да җайлы әсбап минемчә. Aslında benim уйлауымча, без менә үзебезнең мәктәптә теге яшь укытучылар күптән түгел генә бу турыда бәхәсләшеп алган идек. Безнең бер укучы бер мәлдә шулай әйтә, мин ягы бирмим. Мин ягы бирмим ди 11 класста һәм әйтә, мин үземә онлайн профессия сайладым, мин аңа укыйм, мин аңа әзерләнәм. Һәм барып әйткән укытучыларына мин сездән ягы бирмим һәм башкалары без җыелдык, сөйләшәбез егет белән һәм ахры чиктә беләбез, ул сайтлар ясарга өйрәнергә тели һәм шул сәбәптән ул ягы бирмәскә уйлаган инде. Инде сөйләшә торгач, аның бик үк җитди түгел дип әйтик инде, бик үк уверенный түгел профессия сайлаганын. Ахры чиктә ягы бирергә кире уйлады инде бала. Балалардан да чыга, андыйсызлар менә теге без укыган мәлдә шундый мемнар бар иде, бит теге син 5 ел укыйсың, син 6 ел укыйсың, синең классташың 9 класстан киткән, теге тырнак ясый хәзер һәм ул там машина сатып алган, мисалчы менә шундый мемнар бар иде. Һәм теге әйтәләр, там 9 класстан киткән безнең классташ, ул менә СММщик, ул Instagram алып бара, ул күп акча эшли, теге безнең 1 класс балаларыннан да быел шундый сүзләр ишетелде һәм ул бик мәзәк, теге ниндидер гадиләштерү бара һәм балалар инде ел саен югары белемнең кирәк түгел дигән кебегрәк фикерләр әйтәләр. Менә шул турыда без бик күп бәхәсләштек һәм инде мин барыбер югары белем кирәк дигән якта дип әйтик. Минем дә андый танышым бар. Аның энесе мәктәптә укый һәм компьютер уеннары дизайны белән шөгыльләнә. Инде акча да эшли. Мәктәптә укыйсым килми, бердәм дәүләт имтиханнарын бирәсем килми, бернинди дә институтларга укырга керергә теләми, булай да акча эшлим ди. Белмим, нишләп бетәрләр алар. Минем үземнең дә шундый уйлар бар иде, ләкин аннан әти-әниләр белән сөйләшеп, мин инде югары уку белем йортына кердем. Нигә минем анда уйлар бар иде, чөнки мин анда әйткәндем, хәзер курслар күп, нигә курсларны гына узып булмый, ләкин менә югары уку йортында укысаң да барыбер курсларны параллель рәвештә узып була. Бу проблем түгел. Ләкин минем университетка кергәч фикерем үзгәрде, чөнки университетта укыганда синең уйларың икенче төрле була минемчә. Син төплерәк уйлый башлыйсың, аргументларың күбәя, син ничектер тулырак уйлыйсың минемчә. Һәм менә инде монда синең үзеңнең дөньяга карашың киңәйтелә минемчә. Ягы турында әйткәндә, минемчә, менә мәктәптә укыганда сиңа монда вакыт бирелә аңа әзерләнер өчен һәм аны инде менә шул ягыга әзерләнү өчен кулланырга кирәк. Менә мондый вакыт бирелгәч, аны шуңа сарыф итәргә кирәк. Азатлык радиосы, Татарча подкаст 2. Лейла, сездән сорыйсы килә. Физика-математика укытучысы буларак, менә түгел фәннәрдән имтихан сайлаучылар артамы? Нинди баланс гуманитар фәннәр һәм түгел фәннәр арасында? Әгәр дә инде информатиканы без түгел фәннәргә кертсәк, барыбер безнең өлкәгә керә инде, арта дип әйтергә кирәк. Һәм менә алдагы темага кайтканда дип фикеремне әйткәс килә. Балалар белән бәхәсләшү, менә ул мин СММщик булам, миңа
уку кирәкми дигән кебек темага бәхәсләшү авыр. Чыннан да без менә соңгы 11 класс кызы белән, ул инде безнең чыгарылышны белә, минем чыгарылышны белә, без аның белән саныйбыз минем классташларны һәм алар без менә 20дән артык укучы безнең 5-6 кеше үз һөнәре буенча, үз профессиясе буенча укып бетергән өлкәдә эшли. Калганнар инде, мисал өчен, минем сыйныфташ кыз, ул 9 класста AliExpress'тан ниндидер әйберләр алып кайтып, заказывать итеп, шуларны сатырга тырыша иде 9 класста һәм әлбәттә инде универны ниндидер әнисе, әтисе өчен укып бетерде дә һәм шул өлкәдә хәзер эшли. Универ өлкәсендә түгел, әйбер сата һәм бизнес гомумән инде аның үзенең. Бәхәсләшү авыр чынлыкта һәм бәлки без инде уйлыйбыз, бәлки без дөрес эшләмибездер дә, андый басым ясап теге балаларга ЕГЭ бирергә кирәк, югары белем алырга кирәк дип, бәлки аларның инде урыннары башка җирдәдер дигән уйлар да килә. Ләкин сезнең сорауга кайтсак инде, төгәл фәннәрне сайлаучылар артта дип әйтер идем мин. Чынлыкта гуманитар өлкәләргә килгәндә. Гомумән, мисал өчен чагыштырасың икән, рус әдәбияты белән ЕГЭ бирүчеләр һәм математика профиль бирүчеләр, информатика бирүчеләр, алар күбрәк. Менә мин әйткән идем бит безнең әңгәмә башында, бит елда без тырышабыз укучыларга ЕГЭны алар 9 класстан сайладылар дип, 10 класстан сайласыннар дип, һәм без бит инде теге аларга басым гына ясамыйбыз, теге сөйләп кенә тормыйбыз, без ниндидер алымнар кулланырга тырышабыз, бит ничек алар үзләренә теләгән, үзләренә туры килгән өлкәне 10 класста сайлый алалар. Һәм инде Галия Бану да бу очракта минем белән килешердер кебек, балалар өчен олимпиада хәрәкәте дип әйтик инде бик мөһим. Мин менә 5 класста, бит мин класс җитәкчесе, мин үземнең класста булган 16 баланы бу елны сайлатам, алар нинди олимпиадага, мәктәп уровенендагы дәрәҗәсендәге, муниципаль дәрәҗәдәге нинди олимпиадага кирип карарга телиләр. 5 класста. Бит мин алардан урын да сорамыйм, алардан әти-әниләр дә сорамый, мин алардан ниндидер көне-төне укуларын да сорамыйм. Нинди өлкә аларга кызык, алар менә шунда кирип карасыннар иде. Олимпиаданың нәрсә икәнен белсеннәр иде. Олимпиадада катнашкан укучылар, алар беләләр, алар инде 10 класстан, алар инде 9 класстан, 8дән үк алар беләләр кайсы өлкә аларга кызык һәм кайдан алар китәчәкләр. Галия Бану әле 2 факультетта укудан тыш, шундай бик күп төрле башка эшләр белән шөгыльләнә. Аның бер зур гына проекты бар, ул да булса Заман Алиф проекты. Ул татар идентикасы белән сугарылган киемнәр тегү. Галия Бану, менә бу проект сезнең өчен нәрсә? Сез аның белән әле шөгыльләнәсезме? Минем өчен бу хобби һәм социаль элемтәләр дип әйтеп була, чөнки син төрле проектларда катнашканда кешеләр белән танышасың, алар белән аралашасың. Шуңа күрә менә бу шундый күңел эше дип әйтеп була. Аны киләчәктә дә үстергә җыенасызмы? Ниндидер бренд буларак зурайтырга? Теләк безнең әлбәттә бар. Монда инде син булган кешеләргә карыйсың һәм гомумән максатларны куйганда без вазгыятьне дә күзалларга тырышабыз. Бүген менә безгә безнең планыбызга берничә үзгәртүләр кертергә кирәк булды инде безнең проект буенча. Шуңа күрә менә булайрак. Һәрбернең үз вакыты дип әйтеп буладыр инде. Вакытны ничек җиткерәм дигәндә, менә соңгы көннәрдә башта инде фикер йөри. Безнең барлык шикләребез безнең башыбызда, мәсәлән, менә без уйлыйбыз, без бер укуны гына алып бара алабыз, ләкин икене дә алып барып була икән. Шундый төрле шикләр, без аларны анда җәмгыять белән, я үзебезгә уйлап табабыз һәм алар белән эшли белсәк, минемчә күбрәкне җитешә алабыз. Чөнки болай эшләгәндә син вакытыңны дөрес бүләргә өйрәнәсең. Гомумән, минемчә, синең эшең күбрәк булган саен, син күбрәкне җитешәсең, чөнки син шундый драйвлы, нидер моментларда озак утырмыйсың, ләкин мөһим момент, минемчә, барлык эш сыйфатлы булырга тиеш. Син күпне җитешсәң дә, эшең сыйфатлы булырга тиеш. Һәм тагын бер тема, soft skill, ягъни төп белемнән башка әле ниндидер өстәмә сыйфатлар, сәләтләр турында да хәзер күп сөйлибез. Чит телләр белү, анда стресска бирешмәүчәнлек, сөйләшә белү, коммуникация һәм башкалар. Ничек уйлыйсыз, тагын нинди сыйфатларны үстерү кирәк булачак киләчәктә? Нинди кешеләргә, нинди сыйфатлы, нинди характерлы кешеләргә ихтыяҗ туачак? Психологларга ихтыяҗ булачак. Кешене тыңлый белү сәләтенә, миңа калса.
Бүген безнең фокусыбыз үз-үзебезгә күчте, чөнки дөньяда күп әйберләр барлыкка килә һәм менә үзеңне stay calm дип әйтимдер инде калдыру мөһим минемчә. Кешеләргә ихтыяҗ турында әйткәндә, минемчә безнең гомумән талантлы кешеләргә ихтыяҗ бар, чөнки бүген алар креатив һәм үз эшләре белән көнкүрешне үзгәртүче кешеләр минемчә. Аларда нинди сыйфатлар булырга тиеш? Җаваплылык, көнкүрешне бәяләп карар бирү һәм менә безнең булган иде ВУК дөнья хәзер ул баняга күчә һәм минемчә менә шул бани дөньяның сыйфатлары буенча кешегә эшләргә өйрәнергә кирәк. Тагын сыйфатлар турында әйткәндә, минем тагын бер фикерне әйтәсем килә. Минемчә, талантлы кешенең ялкау булуы ул начар түгел, чөнки ялкаулык ул яңа технологияларны барлыкка китерергә ярдәм итә. Мин ялкаулык сыйфаты киләчәктә кирәк булачак дигәнлегенә ишеттем, миңа шул җитте. Минем өчен бу чынлап та шундый вау мәгълүмат иткән иде мин аны ишеткәч, я укыгач, чөнки чынлап та менә шулай эшли икән бит ул. Мәсәлән, кешенең булган телевизоры һәм аның басып кайдыр барасы килмәгән. Шуңа күрә ул алган да пульт ясаган. Аннан соң, белмим, ул шул пультны югалта башлаган, шуңа күрә ул пультны телефонга күчергән. Алык белмим, чәйнекне кешегә басып чәйнекнең төймәсенә басырга ялкау булган, шуңа күрә ул алган да шул төймәне телефонга күчергән. Чынлап шулай эшли. Вау, супер. Идән юасы килмәгән кеше теге юеш пылесос ясый инде. Әйе. Шулай чыгып килә бит инде. Өйдә нәрсә беткәнен белеп, кибеткә заказ бирә ала торган суыткыч һәм китертә ала торган. Көтүдән кайткан сыерга ачыла торган автоматик капкалар минем күз алдыма килә. Хәзер бар бит инде электр көтүчесе. Көтүчесе ансы кырданың, минем өйдә түгел. Анда бит кемдер уйлап чыгарган. Әйе, сезне тыңлыйм да минем бит көләсем килә. Уйлап утырам, мин шундый душнила. Укытучы икәнмен дип. Минем өчен чынлыкта теге лень двигатель прогресса дигән сүзне әйтеп бит инде Галиябану татарча матур итеп әйтеп. Минем балалар да әйтәләр аны. Апа, сез миңа монда укырга кушасыз. Чынлыкта бит. Теге мин инде романтик фикерләргә дип әйтик инде. Җитди карамыйм, чөнки киресенчә мин балаларга тырышам инде шундый монотон эшне башкара алу мөмкинлекләрен, сәләтләрен дип әйтик инде арттырырга. Чөнки безнең менә проблемалар бар дип әйтик. Ярты сәгать максимум утыра алабыз без ниндидер бер задача чишеп, мисал, мәсьәлә чишеп балалар белән теге шул укыйгыга әзерләнгәндә, олимпиадага әзерләнгәндә, һәм гомумән без бит барыбыз да беләбез, ялкаулык ниндидер креатив уйлар китерә аладыр бәлки, ләкин төп нәтиҗә барыбер бик күп хезмәт куйганнан соң гына барлыкка килә. Һәм инде шуңа мин балаларга киресенчә монотон эшне Галиябану үзе дә кулланадыр. Минем уйлавымча, Нәфисәнең сөйләмендә бар ул. Ләйләпа, идем ботать. Ләйләпа, идем ботать, һәм 1-4 сәгатькә нәрсә юала. Мисал өчен, һәм минем укучыларда да бар андай бер утырырга һәм укырга, эшләргә без шулай бергә өйрәнәбез. Теге башка әйберләргә, TikTokка, Instagramга игътибар итмичә эшләргә, укырга өйрәнәбез. Менә шундый сыйфатлар да кирәктер кебек миңа киләчәктә. Монда шуңа игътибар итәргә кирәк. Монда ялкаулык яхшы сәләт, яхшы талант, теге кирәкле талант булыр дип әйтүче кешенең кем икәненә ике югары белем алучы, кием тегүче, волонтерлык белән шөгыльләнүче Галиябану әйтәм. Алайса минем бу ялкаулык фикеренә әле тырышлыкны да әстисем килә, чөнки син тырыш кеше булмасаң, барыбер бер нәрсә дә үзгәрми, шул ук син берәр җирдә ятып кына торсаң, бер нәрсәне дә үзгәртмисең. Мәсәлән, сиңа ниндидер идея килеп, син аны чынга ашырсаң, менә монда синең ялкаулыгыңнан плюс булачак. Һәм инде менә бу идеяны ашырганда син булган белемнәреңне кулланасың, шуңа күрә белем алырга кирәк, һәм үзеңне төрле ситуацияларда сынап карыйсың. Азатлык радиосы, Татарча подкаст 2.
Подкаст ахырында нәрсә генә әйтәсе киләм. Нинди генә һөнәр сайласаң да, хәтта ул һөнәрне башка бик күпләр сайласа да, әгәр син үз өлкәңдә иң яхшысы икән, барыбер югалып калмаячаксың. Шәһәрдә, мәсәлән, 10 икмәк пешерүче булып, иң тәмлесе синдә икән, кеше барыбер сиңа йөриячәк. Шуңа күрә амбициоз максатлар куеп, бары алга барырга. Соңында нәрсәне әйтергә телим. Минемчә, бүгенге көндә югары уку йортына керергә кирәк. Без инде аның плюслары турында бу подкаст эчендә әйтергә тырыштык. Чөнки безнең өчен бүгенге көндә бу шундый мөмкинлек һәм аны минемчә кулланырга кирәк. Инде ЕГЭ турында әйткәндә, ЕГЭга яхшылап әзерләнергә, монда төрле техникаларны кулланып була. Сезнең берәр сорауларыгыз булса, миңа язып була. Мин һәрвакыт элемдә дә минем тәҗрибәм яки мин кулланган кушымталар сезне кызыксындырса, миңа языгыз. Булай барыгызга да уңышлар телим. Рәхмәт. Бу Азатлык радиосы татарча подкастының 2нче сезонының соңгы чыгарылышы иде. Кунакта Лейла Минхаҗева һәм Галия Бану Минхаҗи булды. Көзге очрашуларга кадәр сау булыгыз. Җәйләрегез матур, тыныч үтсен. Сау булыгыз. Татарча подкастларны сез azatlıq.org сайтында, Азатлыкның социаль челтәрләрдәге барлык платформаларында, YouTube видео хостингында һәм күп кенә музыкаль платформаларда тыңлый аласыз.